Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Тротуарларда, газоннарда машиналар өчен түгел, тиеш булмаган урыннарда калдырылган автомобиль хуҗалары белән ничек көрәшәләр? Йөрәк кан тамырлары авыруларыннан үлү очраклары беренче урында. Әлеге авыруларны булдырмас өчен нинди киңәшләргә колак салырга? Шалда bir yolu iş Яңа ел чыршысының ачу тантанасы булды. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Тротуарларда, газоннарда машиналар өчен түгел, тик автомобиль хуҗалары моны аңларга теләми. Шундый зор белән безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына 5404 йортында яшәүче шәһәрдәшебез шалтыратты. Аның сүзләренә караганда, бу бер ишек алды проблемасы гына түгел, бөтен шәһәр буенча шул хәл. Тиеш булмаган урыннарда калдырылган автомобильләр җәяүлеләргә дә, махсус машиналарга да кумау шаулый. Теманы Ләйсән Ханова дәвам итә. Виктор Новиков 5404 йортында беренче ел гына яшәми. Проблема ел әйләнәсе шул бер. Машиналарны тротуарларда һәм газоннарда балалар мәйданчыкларына хәтле кертеп калдыралар ди шәһәрдәш. Каждый день это происходит. То есть ставят и на тротуар, и на газон. Всегда можно найти место. То есть я также, вот, допустим, вожу автомобиль, то есть приезжаю во двор, и если нету места во дворе, то я выезжаю, вот, допустим, к детскому садику. Там всегда место можно найти. Хотя бы одно. То есть, но я нахожу. То есть не заезжая ни на тротуар, ни на газон. Тәртип бузучыларның берсен Виктор телефон камерасына да төшереп алган. Видеода күренгәнчә машина тротуардан бара. Бу вакытта ир-ат баласы белән җәяүле юлыннан атлаган була. Видео язманы ЮХИДИ идарәсенә дә җибәргән. Чаралар күреләчәк дип ышандырдылар ди шәһәрдәш. Пропаганда бүлегеннән алынган мәгълүматкә караганда, машинаны тротуарда калдырган өчен 1000 сум штраф каралган. Ә инде җәяүле юлыннан йөргән өчен сумма 2 тапкыр арта. Машиналарын газоннарга куючыларны административ-техник инспекцияда тикшерә. Айрат Хөснуллин сүзләренә караганда, законсыз парковкаларга каршы көрәштә шәһәрдәшләр үзләре дә катнаша ала. Можно обращаться по телефону 30 56 51. Также у жителей есть возможность воспользоваться приложением ГИС «Народный инспектор», загрузить приложение, снять видеоролик, который будет направлен модератору, обработан и перенаправлен к нам. Газоннарга машина куйган өчен штраф күләме 2000 сумнан 3500 сумга кадәр. Халык инспекторы мобиль кушымтасы ярдәмендә бу елның 10 аенда гына да 7000ләп шәһәрдәш җаваплылыкка тартылган. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 21 декабрь җомга көнне Челнинский известия редакциясе шәһәр мэры белән туры элемтә оештыра. Ул иртәнге 10-нан 11-гә кадәр дәвам итәчәк. Шәһәрдәшләр үзләрен борчыган сорауларны 56-34-00 телефон номеры аша шалтыратып бирә алачак. Һәр сорауда Наил Мәгъдиевка җиткереләчәк. Җаваплар исә Челнинский известия газетасы сайтында урнаштырылачак. Безнең сәламәтлегебез үзебезнең кулларда. Йөрәк кан тамырлары авырулары бөтен дөньяда үлемгә китерүче төп сәбәп булып тора. Әлеге авыруларны булдырмас өчен нинди чаралар күрергә? Киләсе материалда. Йөрәк кан тамырлары системасы авырулары нәрсәдә булса алай түгел дигән сиземләүдән башлана. Шешенү, тирләү, арыганлык һәм хәтта юттәл моның билгеләре. Буларга күбесе игътибар итми, ләкин нәкъ шушы билгеләр кан тамырлары авыруларын кисәтергә ярдәм итә ала. В первую очередь к сердечно-сосудистым заболеваниям относятся такие, как гипертоническая болезнь и ишемическая болезнь сердца. Это заболевания, которыми страдает, наверное, около 50% населения старше 60 лет. Они самые часто встречающиеся в популяции. Йөрәк кан тамырлары авыруларының берничә төп төркеме бар. Аларның һәр кайсына аерым билгеләр хас, дәвалау да төрлечә уза. Когда мы говорим о сердечно-сосудистых заболеваниях, кроме гипертонической болезни, ишемической болезни сердца, к ним относится ряд других, реже встречаемых, такие как пороки сердца, такие как приобретенные врожденные пороки сердца, такие как болезни периферических артерий, такие как тромбозы глубоких и поверхностных вен. Бәхеткә йөрәк авыруларын булдырмый калырга мөмкин, моның өчен сәламәт яшәү рәвеше алып барырга кирәк. Бу кай вакыт катлаулы булып тоелса да файдасы зур. Первое это что? Это достаточная физическая активность. На вопрос, что такое достаточно, есть простой ответ. Это 10 тысяч шагов в день. Второе – это курение. Курение в Российской Федерации, это данные исследования 2017 года, исследование СССР, Казань тоже принимала участие в этом исследовании, остается большой проблемой. Дальше это алкоголь. И следующее – это, конечно, питание.
Сколько бы мы ни говорили, но принцип средиземноморской диеты, он остается основополагающим. Җиләк җимеш һәм яшелчәне көн сайын күбрәк, майлы һәм зарарлы ризыкларны азрак ашарга киңәш ителә. Теләсә кайсы авыруны дәвалауның иң нәтиҗәле усулларының берсе аны иртә ачыклау һәм үз вакытында дәвалау. Шолуда bir юлы 3 майданда яңа ел чыршылары ачылды. Исегезгә төшерәм, Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр өчен бәйрәм 14 декабрьдә булган иде. Бүген исә тантаналы ачыш Комсомол, Үзәк һәм Автозавод районнарында яшәүчеләр өчен оештырылды. 38-нче комплекста һәм Боровецкий бульварында яңа ел чыршыларын Ләйсән Ханова күреп кайтты. Яңа ел чыршысы ачылу кичке сәгать 4-кә билгеләнгән иде. Урамда шактый салкын булуга да карамастан, халык күпкә алдан җыела башлады. Шәһәрдәшләр рәхәтләнеп уеннарда катнашты, биеп күңел ачты. Яңа ел бәйрәмен көтеп алабыз, кайфләребез яхшы. Халык җыела, бала-чагалар күп. Каждый год ходим сюда на елку. Настроение супер новогоднее. Снова я, челнинцы, с вами в этот праздник Новый год. Яңа ел чыршысы Автозавод районында яшәүчеләр өчен дә ачылды. Боровецкий бульварында иҗат коллективлары чыгыш ясады. Кыш бабайлар парады узды. Кешенең кәефе бик күтәренке, чөнки яңа ел ул бик магъҗизалы бәйрәм, аны көтеп торалар инде, ел буена көтеп торалар. Шуңа күрә бөтен чалларны безнең бәйрәмнәргә чакырабыз. Үзәк һәм Автозавод районнарыннан тыш яңа ел чыршысы ачылу тантанасы Комсомол районында да узды. Ә инде шәһәрнең төп чыршысы Азатлык мәйданындагы елканы ачу 25 декабрьдә булачак. Ләйсән Ханова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа ел якыная бара, бәйрәм алды ыгы-зыгысында вакыт булмаска мөмкин. Шуңа күрә меню һәм бүләкләр турында алдан укыйлагыз. Шәһәрдәшләрнең якыннарына бүләкләр сайларга, яңа ел табынына деликатеслар сатып алырга вакыты бар әле. Удмуртия күргәзмә үзәге оештырган яңа ел ярминкәсе дәвам итә. Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда яңа елга Россиянең 80 предприятиесеннән, шул исәптән җитештерүчеләрдән товарларның киң ассортименты тәкъдим ителә. Ярминкәдә бәйрәм табынына бөтен нәрсә дә бар: уылдык, ит ризыклары, казылык, сырлар. Берут оленину, говядину запеченную, у нас буженина телячья, очень вкусно. Удмуртиядан танылган тәмле сөт продукциясе, тәмлеткечләр, зур сусыл гранатлар, тәмле тамаклар өчен мармелад, пряникләр. Много мармелада именно праздничной серии. Можете выбрать миксы различные, есть ягодные, цитрусовые, ореховые. Здесь очень все вкусное, что-то все равно какое-то необычное. Алдым, süt aldım, smetanalar aldım, колбасалар aldım. Süt produksiyası bir gayvet. Halveler ayvet. Buna Belaruski kolbasa edip aytsak endi uruşçaları da təmne. Авторлар иҗат иткән футболкалар, Гарәбстаннан хушбуйлар, йорт өчен кирәкле вак-төякләр, бүләкләр өчен менә дигән булачак. Товары красоты и здоровья, например, вот молния, вот такие, что упрощают быстро работу. 3 секунды у вас будет фарш готов, овощи, фрукты. Яңа ел ярминкәсе тагын 3 көн эшләячәк. Шәһәрдәшләрне 32-нче комплекс янында урнашкан Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга чакыралар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Спешите, только 4 дня с 20 по 23 декабря в магазине «Светофор» на улице Ломоносова перед Боровецким мостом колбаса сырокопченая онежская 300 грамм всего 59,90. В медицинском центре «Осанна» обследование и лечение по 11 направлениям. Оперативное лечение, УЗИ всех органов, комфортный стационар, современная лаборатория. Лови новую новогоднюю скидку каждый день. В Эссен с 22 по 23 декабря скидка 40% на подгузники. Количество товара ограничено. Подробности в гипермаркете Эссен. Подарки из Эссен под каждой елочкой. Эссен.